Ой, хиләткәем. Күптән сорарга уйлыйм. Һаман шушы җен белән маташасың. Нәрсәләр генә бәйләп бетерәсең шушы җынны? Әллә әйтәм, базарда җен оякларын сатасыңмы инде? Эй, юк ла, хиләткәем. Кодагый ак җен җибәргән иде. Бер пар носкилык. Менә 5 тапкыр сүтеп яңадан бәйләдем, бер оек кына чыга бит ахирәткәем. Эй, җанар инде, үземдә калган кара җеннән бәйләрмен инде икенчесен. И, Махмуд, бу ватан башы кебек носкины кемгә бәйләдең? Эй, кемгә, кемгә дип инде? Үземнең яраткан киявемә. Ул шундый әйбәт, ягымлы, сөйкемле, мәрхәмәтле. И, тфу, ахирәткәем, нервны чыгарма шушы сүзләрең белән. Андый кияү буламыни? Менә минем кияү. Алкаш, дебошир, дивана, аңгыра, сарык, җитмәсә кулыннан бер җүнле эш килми. Менә җәмәгать, сезнең ишеткәнегез бар инде. Эх, дуслар, эш харап, хатынга булмый ярап. Бу җырны ишеткәнегез бар бит? Менә мин ул җырны тещага ярап булмый дип җырлар идем. Ни өчен? Менә нәрсә эшләсәң дә минем тещага ярап булмый. Һәр эштә гаеп табып кына тора. Бер көнне кухняда үз алдына сөйләнеп йөри бу. Безнең өйдә ир-атлар юк инде, безнең өйдә ир-атлар юк. Ит турый башласаң җаның чыга ди бу. Әһә, мин әйтәм, бу сүзләр миңа кагыла бит. Бер көнне җәмәгать кичтән тещам күрмәгәндә генә бөтен кайчы пычакларны үткенләп куйдым. Маладис кияү дип әйтсен әле, мин әйтәм. Бер көнне иртән кухняда каз тураган җиреннән акырып җибәрмәсенме бу? Хатын белән атылып кухняга керсә, канга баткан кулын минем борын төбенә китереп терәп такмаклый-такмаклый җылый бу. Карасам, җәмәгать имән бармагының яртысын кисеп ыргыткан. Их, мин әйтәм, бармагыңны кискәнче телеңнең яртысын киссәң. Лутчы булыр. Хатын белән уратып алдык та тещаны юатырга керештек. Хәзер бәйлибез дә, хәзер бәйлибез, ди хатын әйтә. Бармак кына әни нәрсә инде, аны хәзер киселгән кулларны да ялгыйлар, ди. Мин дә инде хатын яклы булып, тещакаем, мин әйтәм, аны Америкада күрсәттеләр. Хәзер мин әйтәм, ана киселгән башны да ялгыйлар. Теща миңа акаеп карап, син әкият сөйләп торма, яме, менә синең башыңны кисеп кире ялгап куярга кирәк, ди. Хатын инде мине якларга тырышып, әни әкият түгел, хәзер медицина бөтен киселгән агзаларны да ялгый дип теге бармак кисәген эзләргә тотынды. Туралган каз ите арасыннан тапмагач, идәннән эзли. Шул вакыт җәмәгать өстәл астында ике күзен ялтыратып утырган мәчегә күзем төште бит. Әллә мин әйтәм, бу мәче минем яраткан тещамның бармак кисәген ауфидерзейн микән? Алай дисәң, мәче миннән дә башлы, агулай бер ашамый. Эзли торгач таптык җәмәгать теге бармак кисәген, чүп чиләгенә очып барып төшкән икән. Нәкъ телевизордан күрсәткәнчә теге бармак кисәген алып, стерильный өстәл чүпрәгенә төреп. Стерильный шул. Малайның колготки бит ул. Көлеп утырга була. Үзенеке дә әллә нәрсә түгелдер әле. Холодильникның морозильнигының бер почмагына тыгып куйдым. Скорый чакырттык. Казанда скорый тиз йөри бит ул, җәмәгать. 3 сәгать тә үтмәде. Килмәделәр. Тещамны үземнең иске Жигулига утырттым да алып киттем җәмәгать поликлиникага. Тегендә бардык, әйме, врачларны күрдек. Менә ышанасызмы, юкмы икән? Сезнең менә Казанда экстренно гына киселгән агзаларны ялгый торган клиника юк икән, малай. Менә шушы бармак кисәген ялгатыр өчен дә Чаллы шәһәренә барырга кирәк, ди. Үч иткәндәй томанлы, җилле, буранлы көн, аның самолетлары, вертолетлары да очмый. Әгәр дә бармакны 24 сәгать эчендә ялгатмасаң, бармак чери башлый икән. Тиз генә тещамны үземнең иске Жигулига утырттым да очтым гына, малай, Чаллыга. Иң соңгы тизлегендә куам инде, тиз генә барып җитеп, мин әйтәм, тиз генә тещамның бармагын ялгатсам, маладис кияү дип әйтә бит инде. Барып җиттек, җәмәгать, Чаллыга, клиникасын таптык, врачларын күрдек. Әмма ләкин ышанасызмы, юкмы, врачларын да таптык, клиникасын да таптык, име, бармак бит Казанда торып калган. Холодильникта, морозильникта. Тещам тагын такмаклый-такмаклый җылый башлады. Жюри калдыргансың, син аны ялгатыр өчен йөрмисең син, ди. Соң мин әйтәм, ялгатыр өчен йөрмим, мин, мин, мин әйтәм, синең өчен җанымны бирергә дә риза. Кирәкми миңа синең җаның, мин сине исән-имин терелеп кайткач, үзем җаныңны алам, ди. Алай булгач, үземнең бармакны кисеп бирәм, мин әйтәм, кирәкми миңа ир-ат бармагы, миңа үземнеке кирәк, ди. Алай булгач, кайтам да, мин әйтәм, Казанга алып киләм. Юк, өлгермисең. Врачлар 24 сәгать эчендә ялгатмасаң, бармак чери башлый, дип әйттеләр, ди. Эчереми, мин әйтәм, синең кебек тющаларның үлгәч тә кайсыбер агзалары унар ел буе эчереми. На что намекаешь, дигән була, телеңә, мин әйтәм. Тиз генә Жигулига утырдым да очтым гына малай Чаллыга, Казанга. Казанга кайтып җиткәнче, машинамның тәгәрмәче тишелеп әллә күпме азапландым. Үч иткәндәй теге Казан белән Чаллы арасындагы ярты юлда ял итә торган урында туктап Мамадыш хатыннарыннан өчпочмак сатып алган идем. Менә шуның аркасында гына 27 тапкыр туктадым. Сезнеке дә булдымы әллә шундый хәлләр? Шуңа күрә анда туктап җәмәгать өчпочмак алмагыз, яме кыстыбый гына алыгыз. Ул 17 генә тапкыр туктата икән. Әмма дә ләкин җәмәгать 24 сәгать туларга 2 сәгать кала бармак кисәген алып килеп җиткердем. Врачлар яхшы гына, уңышлы гына операция ясадылар. Бер айда 17 көн дигәндә тещамны больницадан алып чыктым. Көтеп йөрим, кайчан кияү маладис, бармаклы ясадың бит дигән мактау сүзләрен. Юк, җәмәгать, тещам кулына карый да бармагын селкеткәләп, чё-то кияү бу бармак минеке түгел ахры, гел читкә карап тора ди. Менә шундый хәлләр җәмәгать, нәрсә эшләсәң дә, ничек эшләсәң дә ярап булмый икән тещага. Эх, теща, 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 невозможно жить больше. Вай. И, Бибиҗамал, бигрәк не повезло инде сиңа кияү белән. И, бигрәк жүнсез бәндә булып чыкты бит. Минем менә кияү, кияү дисәң дә кияү инде. Кыз сорарга килгәндә ишектән үк «Мамушка моя, тебя одно любить буду» ди. Шул сүзләре йөрәгемә май булып ятты бит, ахирәткәем. И, ә мин кияүдән беренче күрүдән үк өмет өзгән идем, нәкъ шулай булып чыкты. Ишеккә керү белән «Здрасте» ди. И, шул сүзләреннән куркып түшәмгә кадәр сикердем. И, ахирәткәем, ризалыгымны да бирмәс идем дә. Кызым бер атна элек бала алып кайтмаса. И, ахирәткәем, хәзерге яшьләр бездән рөхсәт сорап тормыйлар инде. Эшләрен бит генә, тиз генә бетереп ташлыйлар да. Әттер вәссәлам. И, ахирәткәем, минем кызым ичмасам итагатьле бала булып чыкты инде. И, ике тапкыр больницада ятып чыкты инде. Мескен, мин әйтәм, кыр, 10 ел торалар бит бергә, балалары юк, ахирәткәем юк. И, әллә берәр нәрсә ашаган булганмы соң ул? И, ахирәткәем, шулайдыр инде, шулай. Кунаклар килеп җиткән икән. Исәнмесез, саумысыз? Әйбәт кенә килеп җиттегезме? Сез таныям инде. Әйе, әйе. Бик шат. Карале. Мин әйтәм, кияү шушыдыр инде. Кәртинкә шикелле. Исәнме, саумы, кияү балакай? Бу бит минем ирем. Безнең улыбыз Арабек. Ой, Аллам, ятып кала яздым бит. Исәнме, саумы, балакаем? Здрасте! Бераз арыды. Эштән соң иде. Ярар, ярар. Әйдәгез, әле рәхим итеп танышыгыз әле, менә бу безнең әтиебез була инде. Исәнмесез, исәнмесез. Исәнмесез, исәнмесез. Здрасте! Әйдә, утырышыйк әле. Әйдәгез әле, хөрмәтле кунаклар. Без сезгә шундый йомыш белән килгән идек әле. Шулай ишеттек, сездә сатык товар, бездә сатып алучы бар. Әйе. Атасы. Әйе. Кодалар диеп микән инде? Дөрес, дөрес, кодалар инде, кодалар. Сездә бик матур кыз үсә икән. Менә бездә бик чибәр егет үстерәбез. Менә яшьләрне мин әйтәм, үз вакытында бит күзле башлы итәргә кирәк. Менә без шундый ният белән килгән идек. Яшьләр бит хәзер бик тиз бозыла. Шуңа күрә кодалар диек инде, кодалар. Әйдәгез бер нигә килик инде. Менә кызыгызның шул улын сорарга дип килгән идек. Әйе, бик яхшы эш инде, бик яхшы эш. Болай. Бик тәртипле бала булып үсте. Шундый инсафлы гел өйдә утыра. Әһә, бер кая чыккан юк, шул техникумнан куганнан бирле бер кая чыкмады инде. Эй! Техникумнан үзегез алдык, институтка әзерләнә. Шулайдыр, шулай, яшьләр шулай инде. Юк, юк, кызыбыз бик тәртипле бала булды. Бер кеше белән йөрмәде. 7-8 кеше килеп сорады, инде яшь булса да. Ну бирмәдек, йөрмәде. Ярар, әйдә. Берсе белән Өч ай торып та карадылар. Подъезд төбендә торып, аны әйтә. Алар шунда тора инде, кая төштең, шунда тора. Подъезд төбендә. Кызыбыз вообще инсафлы бала. Гел сау сәламәт. Шул күршене атып чыкты бер тапкыр. Туктагыз әле. Сез моның сүзенә карамагыз әле. Ул медосмотр узганны әйтә инде. Алар шуннан соң медосмотр уза инде. Бу әтисе дә әзрәк башы зиһенләнеп китте әле. Заводта труба төште башына. Бик зур торба төшкән. Соң, нәрсә инде? Кызны күрсәтәбезме әллә? Әйтәм, безнең малаебыз әле шундый матур ди. Әйе шул. Малаегыз укыймы соң, эшлиме? Безнең укый, малаебыз спецмәктәптә. Спец? Нинди спец ул? Улман, английский, немецкий, французским с уклоном. Атасы белән блат белән генә урнаштырдык. Анда шундый халык күп ие. Китегез төшеп кабинетка, карагыз. Гафу итегез. Кода нәрсә? Нәрсә ул? Тортыйм. Төшеп белән килгән юк. Әйе. Аптырама да безнең күршенең москвичы гомер буе тора дип эшли. Аннан соң улыбыз безнең уңган, булган, үзе матур инде менә. Субханалла бала үстердек. Нишләптер дәшми? Бик җуаш дип әйтимме? Бик җуаш дип әйтимме? Дәшми. Юк, баш түгел әле. Җуаштан җуан чыга да инде халык. Белмим әле, нәрсә чыгасың кода. Кызыгыз кая соң дип. Мактап. Өйдә мәллә кызыгыз? Исәнмесез. Молодец, молодец, тапшырсың. Эй, менә безнең бәбкә. Бигрәк җабык бит бу, моны бер биш ел ашатасың. Безнең бәбкәсебез шушы инде. Әйбәт, әйбәт. Менә кияүгә кайтып бит әле. Әйдә, бас, бас, бас. Туры гына бас. Туры гына бас. Мам, такой высокий. Высокий, высокий, тагын үсә. Мам, а нос такой. Бусы да Аллага шөкер, минеке узып китте. Привет. Привет, Тай. Привет. Мам, а руки такие теплые. Теплый, теплый. Анасыныкын ашаган. Мам, это же моя мечта. Мечта бит, бери мечту. А как тебя зовут? Гена. А по-татарски? Габделәхут. Габделәхәт кодалар, Габделәхәт. Арыды бик каты эштән соң бит. А я Аля. Подожди. Ген, а пошли я тебе что-то покажу. А что покажешь? А пошли. Покажешь? Пошли. Ну что покажешь? А что покажешь? Покажу. А? Карагыз, сразу покажу, ди. Это, Нәрсә ул? это, Нәрсә? у них там целый зоопарк. Ну? Попугай, собака, Ну? кошки. Ну? Это, можно я там, 4 кошки там, можно я кошку посмотрю? Можно? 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 Улым, нинди кошка карау, нинди кошка кайгысы? Үзем кара, ба! Әллә үзем кердемме соң хәзер? Бу диатларны хәзер бетерәбез инде хәзер, ә? Үше. Яшьләр мин әйтәм. Әйе, бер-берсен ошадылар бугай. Сезгә безнең кызыбыз ошадымы соң? Кызыгыз болай ничава, но бер бераз ашатасың бар, конечно. Шашыбрак. Эй, сез аңа игътибар итмәгез, аның әтисе шулай ябык иде. Мин әйтәм, туйны ресторанда ясарбыз инде. Ресторанда? Карады, мин әйтәм, аларны, бәлки мин әйтәм, авыр заманнарда мин әйтәм, бәлки теге туйлап нитеп тормабыз инде. Кит сине менә бердән-бер кызны кияүгә бирә. Кодалар, туйның инде кайда узуы төп мәсьәлә түгел. Юк, кодасы Менә фатир зурмы? Фатир безнең 9 бүлмә. Ну, ремонт бара шул кода, ремонт бара бездә. Ремонт бара. Менә карагыз әле. Туйның мин әйтәм, кайда узуы төп мәсьәлә түгел. Без нәрсә уйларга тиеш ата-аналар? Менә алар яши башлаганда без үз ягыбыздан аларга ярдәм итәргә тиеш. Ярдәм кулы сузарга тиеш бит инде. Шулай бит. Аларга бит бик авыр яшәү. Бу авыр заманнарда хәзер. Шулай бит. Шулай. Менә инде кодалар без уйладык, уйладык та без туйга инде үз ягыбыздан шестерка Жигули салабыз. Кәтисте бу. Бәлки мин әйтәм, бәлки алай зурдан купмай инде. Бер нәрсә шәлләмибез. Кода, менә инде зур түгел. Әллә ни зур түгел. Менә уйладык, уйладык та инде туйга Жигулины без салабыз. Ә яшьләргә тору мәсьәләсен сез хәл итәсез. Дөрес, дөрес. Булдырдың. Булдырдың. Ник? Без бит фатирда ике генә бүлмәле. Кода, яшьләргә инде яши башлаганда ике бүлмәле фатир менә моннан җитә. Менә булдырдың. Без кайда торабыз? Тукталып. Ник? Без дә тормадык. Соң җан кисәгем биш ел ашатасы бар бит әле кызыгызны. Улым, улым, булмады инде, бер нәрсә дә кайтабыз. Все. Ничек булмады? Булмады! Шундый кодалар булмады болар. Сезнеке булмаса булмас, безнеке булды инде. Она мне понравилась, я ее домой возьму. Вот так. А ты, можно я на джипе поеду домой, а? Езжай, улым, за руль таш кеше. Ладно. Мы завтра приедем за кошками. Улым, джип машинасы ул. Кызылда да яшелдә сарыда туп-турга туктама. Ярар, ну мы пошли завтра придем за кошками. Я ее никому не отдам, она мне понравилась. Кызым, кызым, кара әле, башыңны сакла. Булды димен? Кычкыра, син шулка кызасың, оятка калып беттек хәзер. Үзенең законы бар инде, нишләтәсең? Кара әле, ачуланмасаң, син теге джип дигән нәрсәне алып киттеләрме? Сез килүгә дип теге әзерләп куйган 1 литр әкрен тамган нәрсәм бар. Хәзер шуны Кияү дә кияү дип утырабыз. Нәрсә бүтән сөйләшерлек сүз беткәнмени? Ахирәткәем, мин ишеткән идем, пенсияләрне арттыралар. Дөрес сүз микән ул? И, безнең пенсияләр инде канатланып Югославиягә очып киттеләр. Ничек инде очып киттеләр, ахирәткәем? И, ничек, ничек дип. Солдатларның да ашыйсы, эчәсе килә бит. И, эчәсе килүдән дип, ахирәткәем, сезнең дә суыгыз юкмы? И, менә, әнә 3 ай элек безнең микрорайонда суны бетергәннәр иде, әле дә күргәнебез юк. И, без анарга шымарып беттек инде, ахирәткәем. Яңгыр суын җыябыз да, шуны эчәбез дә, шунда юынабыз да. Байлар менә себеркеләрен асып, ләгәннәре белән мунчага йөриләр. Акчалары булгач. Шулай. Ахирәткәем. Һәр Шәрәфиев Алмаз Хәмзин белән бер вакыт урамнан барабыз. Алмаз белән барабыз, Равил Шәрәфиев асфальтта утыра. Әйме, утырган әйме, шешенеп беткән, елый. Без әйтәбез, нәрсәгә, нәрсә булды? Ка, ничек монда утырасың, яңгызың? Мына ди, катын ташлады, катын. Ә, без әйтәбез. Ташлаган димәк. Ну, тукта, мин әйтмә. Ни, хәзер менә ташлый шул. Аның катыны бит үзеннән 20 яшь кече, әйме. Без әйтәбез, менә яшь катын алмыйлар әле, яшь катынларга ташлый, хатыннар катыннар ала шулай. Әйе, бер мизгел мәйтәм, башка мәйтәм, бераз мәйтәм, әйбәт булгандыр. Шуннан соң бит обычный тормышка китә инде. Ташлаган тегене катыны, менә ташлый, шуны без әйтәбез. Без динә еландай телебезне чыгарып без әйтәбез, Алмаз белән инде киңәштек әйтәбез. Ай, үләнмә, үләнмә. Бу әйтә, хайваннар ди, сезнең башыгызда бер генә нәрсә. Ул бит мине ди, балконнан ташлады. Тегеннән. Тегеннән үзләренең балконыннан да. Ана Равил Шәрәфиев дигәннән, менә соңгы вакытларда Равил Шәрәфиев минем турыда Шамкай күп ашый дип, мине мыскыл итеп сөйләп йөри икән. Дөрес түгелме? Әйе. Дөрес түгелме? Дөрес түгелме? Ул үзе теге плавкидан ниндидер кыяр ашап йөри үзе ниндидер. Әллә нәрсәләр сөйләп йөри. Пошлый анекдотлар, да. Әйе. Нәрсәгә икәнен беләсеңме? Көнләшә. Потому что минем фигура матур. Карлсон ашаган. Джавахарлала Неру. Җихарлал да. Хәзер аннары мине сөйләп йөри икән, Шамкай ди, син дир, миңа әйтә, ни ди? Син ди, калын кашлы, юка башлы ди. Каш, каш минем үзе шундый. Шул дөрес бит инде. Мына каш минем шушындый үзе. Мин аны тарак белән теге, нитмә, нитмә, йолкыма, син нәрсә, чөгендер сирәкләтәм. Ни? Хәзер минем фигурадан көнләшә, менә шулай мине мыскыл итеп сөйләп йөри. Калын кашлы, юка башлы дигәч, мин инде юка баш дигәч, аның мәгънәсен белми идем. Ул икән надан дигән сүз. Әйе, көнләшә. Әйе, көнләшә мине фигурадан. Ни, ул Равил Шәрәфиевнең аның үзенең фигурасы бит инде ике жирда да бер помидор бит инде. Конечно, сорау билгесе кебек. Ә мин караным. Рәшит абый, без болай да матур синең белән, әйме? Ни сөйлим әле? Ни? Алмаз Хәмзин белән Равил Шәрәфиевнең мунча кергән генә сөйлим инде. Ә, үзе мондамы, Хәмзин? Алмазмы? Әйе. Хәзер Алмаз, ярар, аннан сөйли алмас, Алмаз, моннан гына сөйлим. Шуннан Алмаз Хәмзин белән Равил Шәрәфиев мунча керәләр, әйме? Шуннан соң хәзер дигәндә, алар янында огромный волосатый менә синең кебек җонлы бер кеше. А бу минем, тимә, тимә, бу минем дәрт йоннары, дәрт. Менә хатыннар шунда карау белән башлый. Минеке менә монда. Ярар. Шуннан соң огромный бер кеше мунча юына дигәндә, Равил Шәрәфиев карый да дигән, шак ката. Аның бит инде андый кеше күргәне юк. Әйме, шуннан соң килә дә теге кешедән. Ну теге кеше шунда, әмма ни? Менә мин әйме, шушы утырып торган эт хәтле гәүдә юк бит инде, әйме. Шулай да 92 килограмм. Да. Ә теге менә ике шамкайны куш. Теге Равил Шәрәфиев сорый, әзи исәнмесез? О, ди теге кеше. Юк, исәнмесез дим. Әзи сез кем буласыз? Юк, сез кем буласыз? Мулла кушкан исемегез ничек? Шундый, мин бомба дип әйтте ди. Шуннан Равил Шәрәфиев шак ката да Алмаз янына килә. Ул дир үзен бомба дип әйтә. Айда дир шартлатабыз. Шуннан Алмаз теге 7 үлчәп түгел, 70 үлчәгә бик озак карап тора торган гадәте бар. Алмаз әйтә, юк дир, моны шартлатып булмый, опасно ди. Равил әйтә, нәрсәсе опасно, шартлатабыз да угылга качабыз. Юк дир, опасно, качып өлгерә алмыйбыз. Фитиле бик кыска калган дип әйтте. Хи-хи, ахирәткәем, безнең пенсия белән мунча кердем юк. Хи-хи, ярар ла инде. Шулай шул. Ахирәткәем, безнең авылда мытыкны исеңә төшерәсеңме? Е, шуннан Ничек төшермәскә инде? Е, төшерәм. Аның малае бит югары белем алып, аспирантурада укып, профессор булам ди бит, ахирәткәем. Теге 99-лы ахмак Вәлиме? Шул инде шул. И-и, ул бит институтны да 5 сыер белән бетерде. Ничек инде, ахирәткәем? Ничек, ничек дип инде? Бер ел укыйсың, бер сыер давай. 2 ел укыйсың, 2 сыер давай. Менә шул 5 ел арасында 5 сыерның башына җиттем бит. И, шулай, шул, ахирәткәем. Сыер институтта укыта инде ул, укыта. Менә күршеләрен, күршеләрендә бит сыерлары булмагач, техникумга керттеләр бит малайларын. И, ахирәткәем, техникумга да 10 баш сарык китте ди. Кит инде, ахирәткәем. И, туктале, ахирәткәем, телевизорда караган идем. Салават үзенә ошамаган бит. Ул пластилин операциясе ясаткан ди. Кит инде. Тавыштан гына танып була ди бит, ахирәткәем. Юктыр, ахирәткәем, булмас. Хәерле кич, исәнмесез, кадерле дуслар. Монда утыручы, өстә утыручылар. Сез хәзер мин сезнең каршыга чыгач, өр-яңа җыр җырлый дип. Өр-яңа менә шулай диде. Өр-яңа җыр җырлый. Инде иске репертуарда булган җырларны онытып бетерәм. Залда утырган композиторлар булса безгә үпкәләмәсләр дип уйлап калам. Җыр махсус җәйге кырау спектакленә язылды. Менә без аның бераз исемнәре атаулар гына аңлашылмаучылар килеп чыкты. Без башта миләш җиләкләп карадык, җиләк миләшләп карадык. Менә Шәфәгать белән бер фикергә килеп, ташлап китмәй батак без. Менә Шәфәгать, әнә Шәфәгать. Тор, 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 тор шунда, тор, тор. Әмир Камалев сүзләре, Илгиз Закиров музыка, я, музыка то көе, көе дип әйтә. Көе ташлап китмә. Көзләр җитте кызыл биләшенең, Утта яна һәрбер тәлгәше. Тәлгәшләрдә әче күз яше, Сыгыла, сыгыла елый биләше. Биләш җиләкләре бигәше, Ташлап китте ялгыз җитмәше. Биләш җиләкләре бигәше, Ташлап китте ялгыз җитмәше. Ташлап китте ялгыз итмәше. Шәфәгать Салихов. И, ахирәткәем, үз күзләрем белән күрмәсәм, ышанмас идем дә. И, хәзерге врачлар әллә ниләр кылындыралар, ахирәткәем. Хәзер бала табырга ата-аналар кирәкми бит. Бурычлар пробиркада гына бала табалар бит, ахирәткәем. Нинди проверка? Эй, проверка түгел, пробирка инде. Пиво шешәсе. И, менә минем кияү һаман пиво эчә, эчә, бала тапканы юк. Ул аларны сдавать итеп бара. И, нәрсәне, ахирәткәем? Нәрсәне, нәрсәне? Пиво шешәләрен инде. Шул син әйтмешли пробиркаларны. И, безнең заманнарны хәтерлисеңме, ахирәткәем? Шул пробиркалар белән маташып утырмадык. Роддомга барасың да баланы күтәреп кайтасың инде. И, шулай, ахирәткәем, шулай иде шул, шулай. Менә җәмәгать, хатынны балалар табу йортына илтеп тапшыргач хәлләр булды. Гомер булмаганны менә дөнья көтәргә өйрәндем, ашарга пешерергә өйрәндем, бала карарга өйрәндем, дөнья көтәргә өйрәндем һәм 3-4 тапкыр көнгә шифаханәгә барып килергә кирәк, җәмәгать, РКБга хатынның хәлен белергә. Менә хатыннар өйдә юк чагында ирләр сезгә әйтә, иң тәмле, иң тиз җайлы пешерә торган ризык ул бәрәңге икән, балам. Иртән дә бәрәңге, кичкә дә бәрәңге, төшкә дә бәрәңге. Изеп тә пешерәбез, тере килеш тә пешерәбез, майлап та пешерәбез, суга да пешерәбез, суганлап та пешерәбез, сугансыз да пешерәбез. Аллага шөкер, җәмәгать, күршеләр генә, Карале, Җәвит, Зөлфияне больницага илтеп куйгач, йөзләрең агарып китте, сагындың ахыры, диләр. Белмиләр әле, бәрәңгедә крахмалның күп икәнен. Шуңа мурдының ап-ак булганын. Ә җәмәгать шифаханә буенда, имеш, шул ук таныш ирләр хатыннары җанына килгәннәр, берсеннән суган исе аңкый. Әһә, мин әйтәм, бу суган суы гына суырып тора икән. Хатын өйдә юк чакта берсеннән балык исе килә, минем, Аллага шөкер, авызны ачкан саен бәрәңге килә. Теге суган исе килгән мужикның кызы туган, малае туган, әй, шатлана инде, брат, мин әйтәм, кемең бар, малай бар, ди, ничә кило, мин әйтәм, ике кило, ди, кит әле, нишләп бик бәләкәй дигәнем, безгә җитә, Җәвит, безнең әле өйләнешкәнебезгә дә ике генә ай, ди. Теге балык исе килгән мужикның кызы туган, кәефе җук тегенең. Нишләп, брат, шатланмыйсың, мин әйтәм, кызың бар бит. Эй, Җәвит, миңа синеке кебек малай кирәк иде, ди. Соң, мин әйтәм, кыз да әйбәт инде. Эй, минем гаиләмдә болай да берүземә сигез хатын, ди. Ничек, мин әйтәм, китте санап дүрт кыз, хатын, теща, ишшү итмәсә, эт белән мәчебез дә ана бит безнең, зараза, ди. Ә инде, җәмәгать, анда бит әле Казан кешеләре теге, Казан кешеләре генә түгел, анда бит әле авыл җиреннән килгән җегетләр дә йөри, хатыннары тирәсендә, әйме, шифаханә буенда. Җәмәгать, Чүпрәледән килгән мишәр малае, хатынын эзләп йөри. Мишәрләр бармы залда? Бармыни? Ансы алар булмаган җир җук бит. Әмма дә ләкин, җәмәгать, Сиргәш мишәрләрен җаратам. Сиргәш мишәрләре, сөйләшүләрен җаратам. Алар болай сөйләшәләр. Бөгәсеңә баскыч куеп, ике бәбәгеңне сүкеп чыгарамын, ди. Абзый, син бик каты көләсең, үлә күрмә, яме. Ара җаныңда буш урын бар, күчебрәк утыр. Дуслар, менә теге Чүпрәледән килгән мишәр малай катынын эзләп йөри. Кая минем катын? Катын кая ди? Тегеннән катыны кычкыра, нәрсә кырып йөрисең, монда мин ди. Кемең бар? Юк, булмагач, кайт киткәнеңә ун көн бит инде ди. Син киткәннән бирле җылы аш ашаган юк, иртәгә мунча ягабыз, мунчадан соң киеп чыгарга чиста трусик та юк, ди. Хатын акырына акыра теге яктан, тәрәзәнең теге ягыннан, әйләндереп ки, ди. Теге җегет тә трактористтыр инде, бик башлы, аның бит өс ягы юк, ди. Хатын тоже башлы, дояркадыр инде, савымчыдыр. Алай булгач, алдын артка гына киеп торды. Менә шундый хәлләр, җәмәгать. Аллага шөкер. Рәхмәт. Рәхмәт. Кирәкме? Чапма. Рәхмәт. Рәхмәт. Дуслар, менә әйткәнемчә, име минем кебек өйләнгән акыллы, тәүфиклы ирнең менә ике малае булырга тиеш икән. Менә минеке икәү, Аллага шөкер. Законная. Әмма дә ләкин, дуслар, урамнан үткәндә һәр очраганың баланың башыннан сыйпап китәм. Шәригать шулай куша, бәлки ул синең балаңдыр, ди. Менә, җәмәгать, көләсез, мин сезгә тагын бер мисал китерәм. Менә Салаватның беренче елны Камал театрында концерт куйган вакытларын хәтерли торгансыздыр, име? Менә сәхнәгә концерт вакытында гел гүзәл, чибәр, матур, сылу кызлар чәчәк мендерәләр иде. Менә хәзер соңгы елларны искә алганыгыз бармы? Гел бәләкәй кызлар менәләр. Менә Салават шуларның башыннан сыйпыймы? Бүләген дә бирә. Әниеңә сәлам әйт дигән була. Җәмәгать, әйтәсе килгән сүзем дә ул түгел. Гаиләдә кем генә туса да, улыгыз туса да, кызыгыз туса да, бәхете, шатлыгы, тәүфигы белән тусын. Әгәр дә сезнең улларыгыз бар икән, аларга акыллы киленнәр насыйп итсен. Әгәр дә кызларыгыз бар икән, аларга уңган, эшчән кияүләр насыйп итсен. Һәрвакыттагыча, чөкердәшеп, матур итеп яшәргә генә язсын. Дуслар, мин сезнең барыгызны да малай тәпие җуарга чакырам. Киләсезме? Килегез давай, иртәгә гастрольгә китәм. И, әле әйтәм, ой, сирәткәем, хәзер бала туган саен аракы белән җуалар. И без җүләрләр, ләгәнгә җылы су җылытып азаплана идек. И хәзер белгән булсам. Их, ахирәткәем! Син караган бармы телевизорда һаман саен кәрәзле телефон алыгыз ди, кәрәзле телефон шундый яхшы ди. Безгә каян акча килгән инде ул кәрәзле телефон алырга? Бер авылга кайтып килгән идем әле. Күршеләрендә умарталары бар. Бер умартаны ачып караган идем, эзләдем, эзләдем, бер кәрәзле телефон таба алмадым. Әле бит ахирәткәем өстәмә бит, балкытлары чагып, бөтен битемне чагып бетерделәр бит. Бер ай өйдә утырдым, чыга алмыйча. И, ахирәткәем, башымны катырма әле шул телефоннар белән. Болай да баш каткан. Ахирәткәем, нәрсә булды? Нәрсә булды? И, минем кияү зараза налево йөри башлаган бит. Ансы кайдан белдең? И, ничек белмәскә инде. Бер көнне кияүнең аяк киеме күз төшкән иде. Ни күзләрем белән күрсәм, моның ике ботинкасы да сул аяктыкы булып чыкты бит. Алай булгач, налево йөри инде. Йөри. Ул вакыт әзрәк инде килер микән, юк микән, җаный. Кеше күрмәдеме? Күрмәде. Андый-мондый килгәндә кеше күрсә керми торгамы? Күрмәсеннәр. Ничек качтың мәктәптән? Озын тәнәфес дие. Өйгә кайтып тормыйча синең яныңа килергә булдым. Молодец! Ой, никакой личной жизни, малай. Яны коньяк эчәсеңме, виномы? Бүтән нәрсәң юк бит. А, точно бүген юк. Торып салма, эшеңә барасың бар. Ой, малай, никакой личной жизни. Закуску. Җаный, телефон име? Хуҗа шалтыратырга тиеш, алмыйча никак не могу. Алло. Алло, җаный, мин кайттым. Кайда инсаң аласың хатын, ә? Милирование ясаттым. Мелиорация? Эй, юк инде, Рөстәм Валерьевичка туган көнгә барабыз бит. Оныттыңмыни, прическаңны төзәт дидең. Нишләтәсең инде ул чәчләрең, ә? Соң ярар инде, милирование ясаттым ди, мин әзер. Шалтыратма миңа, борчыма мине, үзем шалтыратырым, яме? Ярар, көтәм. Кем шалтырата? Кем булса, минем кобр инде. Вот, малай, никакой личной жизни. Эй, җаным, матур күлмәкләр киеп килгәнсең, ә? Синең өчен инде тырыштым бит. Ничек йөртәләр сезне бала мәктәптә? Әйдә теге брозерын шарф эчик әле. Бруден шафт. Шафттырмы, шарфтырмы, соңына үпшәтә әйбәт. Юк, хуҗа шалтыратырга может. Алма. Ашыкма инде. Алло. Җаный, көтә-көтә көтек булдым, ник шалтыратмыйсың? Эшең беттеме? Башланмаган да әле эш. Ник шалтыратасың миңа, ә? Соң бармыйбызмыни туган көнгә? Совещание бара дим мин сиңа, менә тыңла. Тот әле, тот. Син Асхадуллин эшләрең гел бармый, мин сиңа обещать иткән 7 бүлмәле квартираны бирмим, белдеңме? Эшләрегез бармый, харап эшең. Ишеттеңме? Ишеттем. Шалтыратма бүтән. Ярар, көтәм. Көтәм. Әйдә инде утырмас борын, хәр шалтыраталар да шалтыраталар. Инде җор, җор инде. Тизрәк бул. Грант итмәйрәк тотыйк әле. Хуҗа шалтыратырга тиеш бит. Хуҗаны алмасаң менә эштән калам. Эштән кусалар, сиңа да начар, миңа да ату укып та бетерә алмассың. Ну, җаный, как говорит наш любимый шеф, за встречу. Ну, алмыйча алмый, сабыр ит. Алло. Алло, Әйе. Әтика! Әтика, бу мин, синең малаең Рустик. Ник шалтыратасың моны? Мин сиңа ничә... Әтика, син мине тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм инде, тыңлыйм. Әйбәт ишетәсеңме? А? Әйбәт ишетәсеңме? Нормально. Каян шалтыратасың? Дәрестәнме тагы? Мәктәптән, дәрестән. Әтика! Ничә әйттем дәрестән шалтыратма дип, а? Әтика, у меня не получается. У меня тоже не получается. Әтика, ну помоги мне, пожалуйста, а? Ну давай тизрәк, улым. Ну помоги мне, пожалуйста. Ну давай. Давай, нәрсә анда, нәрсә? Әтике, меня Марья Ивановна имя? Ну? Задачку задала. Чего дала? Задачку! Ага, давай. Тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм, стой, тыңлыйм. Әти, тыңласаң, вот так. Минем име? Тыңлыйсыңмы? Тыңлыйм инде, тыңлыйм. Минем 5 тиен акчам бар. Ничә? 5. Ага. Значит, мин базарга барам да, име, әтике? Ну? Базарга барам да, 3 тиенгә каз алам. Ничә тиенгә? 3 тиенгә. Әтике, минем ничә тиен акчам кала? Соң, дурак булмасаң, 3 тиенгә кем каз сата? Марья Ивановна, 3 тиенгә каз сатмыйлар дигән. В общем-то, акчаң 4 тиен калырга тиеш. Ладно. Да, шалтыратма миңа бүтән. Биреп бирмиләр безгә синең белән. Әле раз җитми. Тизрәк. Кызым җитәм, закуску. Алма инде шуны тотып ат. Гали Галиш булган бер. Соң ярар инде хәр күпме шалтыраталар. Ну, мыскылны алыйм инде. Алло. Гыйлванов, син кайда йөрисең, а? Фирмада! Сөт күтәрәбез, үзегез бит кичке савымга барып тикшереп кайтыгыз дидегез. Молодец, ну ничек күтәреләме сөт? Күтәрәбез инде, күтәрәбез. Менә сыерлар тыңлагыз. Килә, тизрәк кил. Сыер булып кычкыра. Кычкырмыйм. Син миңа теге вакытта да кәҗә булып кычкыра куштың. Кычкырмыйм. Кычкыр инде, баласы. Кычкыр. Ишетәсеңме, фирмада? Гыйлванов, бу сыерың бик яшь күренә. Моннан инде сөт булсын. Яшьрәк шул, бозауламаган әле. Ана үгезе дә килә. Киләләр. Гыйлванов, значит, 15 минуттан минем янда бул. Әгәр дә сөтең күтәрелмәгән икән, иртәгәдән мин сине уволю. Ничә минуттан? 15 минут. Анаң мырды. Нәрсә? 15 минуттан килеп җитте. Әйттем мин сиңа алма дип, әйдә тизрәк. Кара, җаным, давай ускоренный метод белән генә. Син не волнуйся, все, все нормально будет. Тизрәк, тизрәк. Без белән җитешмибез. Җитешәбез, җитешәбез, әллә дәресен юктыр бит. Хәзер машина. Гали, Гали, тикшерә торган гадәте бар. Алыйм инде бу. Алло. Алло, кияү, ни хәлләрдә? Бу Мамадыштан әбиең шалтырата. Ишетәсеңме? Ишетәм инде, ишетәм. Өеңә шалтыраткан идем, кыз әйтә, сыер савып йөри ди. Хәзер кичке 9-да нинди сыер саву ул? Без авылда 5-нче яртыда савып кертәбез. Карале, кияү! Киләсе атнага 90 еллыгымны уздырам. Ну? Кайта күрегез. Кайтканда он алып кайт, кияү. Ярар инде, аңладым. Икешәр кило җимеш, чүпрә, песок, конфетлар һәм башкалар. Аңлат, аңлат. Кайткач калганын сөйләшербез. Сау бул, кияү. Кем шалтырата? Җүнле карчык 70-тә үлә бит инде. Кем шалтырата дим? Кем булсын инде? Прокурор. Утыртам әллә? Бу утырта да чыгара да. Әйдә, җаным. Әле вакыт бар әйдә. Өмет өзмик әле. Бүтән Галиган шалтыратмаса, шалтырату булмаячак. Әйдә, давай. Алмыйбыз. Алмыйбыз, булды хәзер шалтыратышлар бит. Шалтыратыр дип. Тикшерә торган Ярар, булды, булды инде, ярар инде. Бер генә алам да чыгам. Все, булды. Алло. Себерке, кайда себерлеп йөрисең? Булды, Рөстәм Вәлиевич машина җибәргән, мин киттем аларга туган көнгә. Рөстәм Вәлиевич? Килерсең, килмәсең, кайтасың да үзең пешереп ашыйсың, все. Шалтыратма! Мин монда синең телефоннан лыгырдап утырганыңны тыңларга килмәдем, күчем кызавы. Монда кеше синең яныңа килерме? Аяк күтәрсәң, атларымы да, козел, дуңгыз. Китмәсәң, кич атлый. Ахирәткәем, мин менә уйлап торам әле. Синең киявең налево җөрмәс өчен чаңгы алып бирергә кирәк анарга. Турга гына җөрер. И, махруй, авызында җүнле сүз чыкса иде. Алайса, аны милициягә заявлять итәргә кирәк, ахирәткәем. И, анысы нәрсәгә тагын инде? Бу нәрсәгә дип, менә безнең күрше Васяны беләсең бит инде, алкашны. И? Шул милициягә эләккән иде. Бөтен мурдасын ватып бетерделәр бит. Хәзер уңга-сулга җөрми, өйдә генә утыра. И, ахирәткәем, кияүне дә апарып күрсәтергә кирәк. Файдасы тимәс микән? Тияр, тияр, ахирәткәем. Шулай эшләргә кирәк инде. И, алып барасы булыр әле, ахирәткәем. Карагыз, үзегез утащить итегез. Карагыз син аны, ә? Керегез. Исәнмесез, Рәшит абый. Исәнмесез. Рәшит абый. Сез кем? Мин Буадан. Буадан? Әйе, Рәшит абый, Солтан малае. А, Буадан, Солтан малай. Сәлам, сәлам, Буадан. Ни хәлләрегез бар? Аллага шөкер, Аллага шөкер, Рәшит абый. Әтиең ни хәлдә? Аллага шөкер. А, Солтан малай. Исемдә, исемдә. Кызлар янында бергә чаба бер ватан белән. Утыр. Булган инде, Рәшит абый, яхшы. Рәхмәт, Рәшит абый. Утыр. Нинди җилләр? Нинди җилләр ташлады безнең Рәшит абый, Солтанга? әти әйткән иде. Нәрсә ди әти? Рәшит абыең менә булыша алса инде сиңа дип. Нәрсә мәсьәләсендә? Сезгә эшкә урнашасы бит. Безгә эшкә урнашырга. Әй, үзебездә бер җиргә дә эшкә урнашып булмады, шуңа күрә сезгә килдем инде. Шуны онытмаска кирәк, бездә бит эшкә урнашып булмый, бездә хезмәт итәләр. Хезмәт, дәүләткә хезмәт итәбез без. Ничәне бетердең? Мин әзер, Әзердер, менә синең кебек олы бәдәнле егетләр кәлеше безгә бик кирәк. Шулай да хәзерлексез булмас бераз. Ну, бераз гына мин синнән бер-ике сорау бирермен инде. Әлбәттә, ни, Апай, алай Солтан Гали нормально, әйбәт яшәп ятабыз. Аллага шөкер, Рәшит абый. Әниең, әниең ничек, әниең? Аллага шөкер. Бабайны күмдегез бугай инде. Бабайны күмдек. Әби әкрен генә йөри. Әби йөри. Ә, олы, олы абыең ничек? Олы абыең бик, бик гайрәтле, Гаян бит синең олы абыең. Эшләп йөриме? А, менә әйбәт түгел. Әйбәт түгел, әйбәт түгел, әйбәт түгел. Ике атны. Әйбәт, а, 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 карале, карале, карале. Аттан ала да кола, кола да туа дип нәрсәдер нәрсә әйтәләр бала, шуның кебек Солтан Галинә шундый пьяница туса. Ну ярар, анысы другой вопрос. Значит, син безгә эшкә килдең. Менә мин сиңа бер ике сорау бирәм. Җавап бирә аласың микән? Мин әзер, Рәшит абый. Әзерме? Әзер. Унны бетермәдем дисеңме? Ун бетереп җитмәде шул. Җитмәде, ә? Ну, ярар, кичке дә укырсың. Кичке дә укырсың. Бар инде, нишләп булмасын инде. Әзер мин, әзер. Бер нәрсә бар. Менә мин сиңа бер сорау бирим әле. Ну, бездә беренче космонавт кем? Гагарин, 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 молодец, машла. Ну, менә беренче айга кем менгән? Айга? Әйе. Бакалармы шунда? Неужели? Эткә, эткә, эткә. Ә мин этләрне дә бакаларны да белмим. Мин беренче американецлар менгәнлеген белә идем. Ну, өченче сорау, өченче сорау. Менә ярар, мин сиңа алай башыңны катырып әллә инде теге ни катлаулы сораулар бирергә җыенмыйм инде. Капиталны, капиталны кем язган? Капиталны? Капитал түгел, капитал. Гафу итегез, сезне ашыгыч рәвештә идарәгә. Яхшы. Кара әле. Кара, Шәрәфетдин. Менә бу егетне бераз иләктән уздырасы иде. Сиптылар кем әйтмешли. Капиталны кем язган? Шуны әйтсен әле. Ярар, мин китеп бераз. Сау бул, Рәшит абый. Хәзер, хәзер, тиздән киләм. Әйттерегез! Моннан катырак чикләвекләрне ватканнар әйтми калганнары юк. Менә капиталны кем язган? Ну, ничек монда? Нәрсә булды? Әйттердем. Капиталны Ингел дигән энесе белән бергә язганнар. Нишләп икән, нишләп барган? Менә килә утыр әле. Нәрсә? Менә заявление яз. Иртәгә үк күзем күрмәсен эшкә. Пенсиягә җиде ай вакытым калды, зинһар өчен. Бар, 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 зинһар. Барсын гына сөйләшербез, бар. Бар, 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 бар. Рәхмәт. Ай, энем. Ай, энем. Ай, энем. Бездә дә эш авыр шул, энем. Эш авыр менә шушылай бездә. И, ахирәткәем, синең бекре ат күргәнең бармы? Юк, ахирәткәй, андый да буламыни? И, менә мин дә юктыр дип уйлаган идем. Бер көнне оныгым белән паркта йөргәндә үз күзләрем белән күрдем. Кит инде, ахирәткәем. И, якынрак килеп карасам, дөя булып чыккан. Ахирәткәем. Анысын да оныгым әйткәннән соң гына белдем. И, ахирәткәем, хәзерге балалар әллә нәрсәләр беләләр. И, хәзерге балалар тиз үсәләр шул алар. Белемнәре дә күп. Менә кайсы балаларны алма. Барысы да 2 метр буйлы. Акыллары тагы да зуррак бит, ахирәткәем. И, сөйләмә инде, сөйләмә. Ата-анасыннан күбрәк беләләр хәзерге яшьләр. И, күбрәк беләләр шул. Исәнмесез, кадерле апалар һәм абыйлар. Без сезгә сигыр сөйләргә килдек. Әле түгел. Хәзер мин сезгә сигыр сөйләп китәм. Сания апа иртән иртүк кайтып килә болыннан, аска карый, өскә карый, гүләйт иткән сукынган. Анысы түгел икән. Әти миңа ат бирде, атландагын сап диде, матур-матур кызлар күрсәң кысакла да ят диде. Ул Әминә дигән сыйгыр сөйләргә тиеш иде, өйрәнмәгән. Үзем сөйлим. Әминә җылый үкереп, аның тубы суга төшкән, туп суда батмый дип бит инде ул. Ә ул җылый җүләр. Менә шулай сөйлиләр аны. Ә хәзер без сезгә бәтиләр турында зырзылап китәбез. Үсә безнең фильмада бик күп бәтиләр. Кыскыр. Диләр. Диләр, бер нәрсә дә әйтмиләр. Әллә кая киттеләр фильмадагы бәтиләр. Димиләр. Димиләр, бер нәрсә дә әйтмиләр. Төртмә, үзем кычкырам, төртмә. Ә без аларны таптык за фирма. Ә без аларны таптык за фирма. Кыскырма әле. Ә без аларны таптык за фирманың өендә. Кыскыр. Үзең кыскыр. Бә диләр, бә диләр. Симереп беткән бәтиләр. Ә мине әти кибеттән акчага сатып алган. Ә минем әтинең акчасы юк, ул мине үзе ясаган. Эшләмидер ул. Эшли шул, эшли, эшли. Эшләсә дә акчасы юкмы? Ә минем әти фирмада эшли. Ул Әс. Әс. Әсимисәсәмәсәсәй. Әсимисәсәмәсәсәй. Ассимилятор булып эшли. Ул үгезләр карый. Үгезләр аны зараталар. Ул да үгезләрне зарата. Ул аларны көн саен сыерлар янына кунакка алып бара. Алар анда куыс-куыс уйныйлар. Аннан соң сыерлар үгезне күтәреп йөриләр. Мин дә зур үскәстен Әс. Әс. Ассимилятор булам. Кул сапсагыз, мин дә җырлыйм. Мин сезгә Нәни Цапай җырын җырлыйм. Рөстәм Яхин музыкасы, сүзләре үземнеке. Мин Цапаев абыемны анекдотлардан беләм. Цапай абый бер ялгызы Питке гел анкы белән. Мин дә Цапай булам диеп көзге каршына басам. Үсеп җиткәч Питке кебек анкыны урлап качам. Кул сапсалар аны мин дә җырлыйм синең кадәр генә. Әнә сабалар, сабалар, җырла. Ярар инде җырлыйм. Стаканы путалы, уң кулыңа тот әле, сул кулыңда буш тормасын, берәр нәрсә тот әле. Безнең сыгыс бетте, бер-ике эс. Бер-ике эс. Бер-ике. Әйдә киттек. Таягыңны ал, таягыңны. Ахирәткәем, хәзерге балалар бит бөтен белемне шул телевизордан гына алалар инде. Мәктәпкә дә йөрисе юк. И, шулайдыр, шулайдыр, ахирәткәем. Бер көнне телевизордан шампайны күрсәткәннәр иде. Кит инде, нәрсә булган? И, мескенне ашатмыйлар ахрысы. Бис ягып, ябыгып беткән. Корсаклары да калмаган. Кашларын да кыркыганнар ахрысы. Кит инде. Ахирәткәем. Ул миңа күрше хатын сөйләгән иде. Ул бит диетада утыра. Кит инде, нинди диетага та? Сер булып кына әйткән идем. Бер атна холодильникта утырып чыгарга кирәк ди. Кит инде. Менә шулай, ахирәткәем. Хәерле кич, кадерле әтиләр, әниләр, әбиләр, бабайлар, чордашлар, кордашлар, классташлар, шешәждашлар, астагфирулла. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Мин бүген төпкә җиңел тартмасам да, бүгенге концертның уңышына минем дә өлешем керәчәк. Ничек кенә булмасын, бүген без сезнең каршыга матур итеп йырларга, матур итеп биергә, матур итеп сөйләргә килдек. Һәм бу булган тормыштан бер-ике генә сәгатькә аерылып торасак та, сезнең алдыбызга куелган бурычыбызны үтәдек дип, һәм сезнең белән очрашудан шатлык аша канәгатьләнү мизгелләре кичерербез дип өметләнәм. Ну, яхшы, яхшы. Берәүнең попугае бар бит хәзер, да бит? Попугай бик каты сүгенә бу хәзер. Бик каты сүгенә. Моңа кунаклар килергә тиеш булган. Хәзер моны кая куярга? Кунаклар килер алдыннан гына шалт моны холодильникка хозяин тыгып куйган. Хәзер попугай утыра бит тегендә, да бит хәзер попугай утыра холодильникта. Кунаклар килгәннәр инде яхшы гына ашап, эчеп да бит утыралар инде хәзер. Кунакларның берсе нәрсәдер алырга дип чалт холодильникка килсә, попугай утыра бит тегендә хәзер. Бу карап-карап торганда, чё за птица, чё за птица дип әйтә. Попугай карап-карап торганда, я бишекне болай да салкын бит анары затыйм дип әйтә. И, ахирәткәем, әнә безнең күрше Жуан Настяны шул диетага утыртырга кирәк. Ни теге, икенче этаждагымы? Ие, шул, шул. Эй, җүләр! Ул нинди холодильникка керсен соң? Сыймый бит ул, аны карлы базга утыртырга кирәк. Ие, дөрес, дөрес. И, ахирәткәем, хәтерлисеңме теге Дусиның ире Калимадан бис зәңгәрләнеп кибеп кайткан? Теге мафиоз кеше талаучысы теге Кадимме? И, кадар да ул үтерер дә, миһербансыз. Эй, мин ахирәткәем ишеткән идем, ул кемнеңдер крышасы булып йөри бит. И, ахирәткәем, кешедән дә түбә ясап буламыни? Эй, ничек булмас инде, акча ясата инде ул ахирәткәем, менә. И. Нәрсә булган тагы? Син кая җөрдең, дуңгыз? Мин сине төнге сәгать өчтән соң керфек какмыйча көтеп утырдым. Нәрсә дип көтәргә тиеш мине хәзер? Мин Ә мин йоклаган чак! Отвали сейчас! Бас Синең ирең бит ул, карале, иренә кара. Сез бүген чәй эчәсезме, юкмы, конце концов? Нинди чәй, биби, нинди чәй? Нәрсә булды? Кая акча алып кайттыңмы? Ой, пахан! Давай акчаларны. Пахан, нам кранты! Нинди кранты? Пахан, безнең крыша трещину дала. Амба! Син әйбәтләп татарча сөйлә, нәрсә булды? Татарча сөйлә, акчага җибәрдеңме? Ну? Вот киттем мин яңа базарга, значит, да? Ну? Килеп кердем. Я мәйтәм, в натуре деру. Мәйтәм, я буду защищать ваши зубы с утра до вечера, мәйтәм. Ну, дөрес әйткәнең. Давайте, мәйтәм, баксы. Понимаешь, пахан? Ну? Шунда ишек ачылды да. Бер моның кадәр шкаф килеп чыкты, метр на полтора. Ну? Ә мин кариес дип колак төбенә кереп тартты, пахан. Я твои зубы защищать не буду дип авызга кереп тартты. Ой, Инде- тукта, тукта. Нәрсә умыртка сөягең шулай китерделәр аны? Нинди умыртка сөяге булсын ул? Бу умырткаңа ошаган бит. Арматура белән кыйнадылар, пахан, знаешь, нет? Шушының белән. Әйе. Син нәрсә? Нәрсә? Кияү балакай, кем кияү икәнен әйтмәдеңмени? Кем кияү икәнен әйткән мин, пахан, име? Инде туктаганнар кыйнаудан, име? Яңадан кыйный башладылар. Нык кыйнатам. Әйтмәгән булсам, вообще. Кыйнатам. Кариес дидеңме? Кариес кыйнады, пахан. Моңа кадәр бит бернинди кариес та юк иде. Юк иде шул, юк. Хәзер менә мин ул кариесың ниме? Теге майорга әйтеп китерттем. Менә хәзер шушы башмакны ялаячак ул. Хайван. Кара син Да, аны. пахан, да. Минем Шакир кияүенә тырнак очын да тигезергә тиеш Да, пахан, түгелләр. Хәзер теге майорны шакыртабыз. Иманын алып кариес. Кайсы майорны, пахан? Не безнең майор бер генә бит милициядә. Һа, милициядә. Теге майорнымы? Ну? Мин аңа сразу пахан шалтыраттым, име? Ну? Мәйтәм, в натуре у нас дела, мәйтәм, стрелки, давай буксуй сюда, дим теңгә, име? Ну? Теге әйтә, минем хатын бәбәйли, бара алмыйм, ди. Аның 56 яшьлек хатыны нинди бәбәй табарга җыенадыр, пахан, я не понял. Ничек бәбәйли? Менә мин дә аңламадым, килмим ди на стрелки, все. Мин аңа име бер айда аның бер ел алган зарплатасын биреп барам милициядәге. Шулай әйтәбез шул. Нәрсә ул ким булып күренә башлады микән? Күбрәк бирүче бар, значит. Наверное. Ярар, ул майорны менә шул теге кариесың белән бергә, хәзер икесен бергә шушында китереп, менә шушында яткырам, име? Менә шушы арматура белән бер йолдызын калдырмыйча иманын алам мин аның. Правильно, пахан. Прокурорның үзен күтәрәбез хәзер, әле ул йокыдан гына торып килә торгандыр. Кая шалтыратасың? Прокурорга, так, кая? Юк, мин аңа тоже шалтыраттым, пахан. Ну, нәрсә ди? Юк ди, мин бара алмыйм на стрелки, мине повышениега Мәскәүгә җибәрәләр ди. Ничек Мәскәүгә? Каян белим? Бер елдан мин повышениега китәм, никаких разборок, ничего в натуре, все, все, пахан, все, кранты. Нәрсә? Нишлибез, да? Прокурор да Прокурор да в тень ушел, под погреб. Шакирдан китәм ди мени. Китәм ди, пахан. Ну кияү, ну кияү, болай булгач бит анда бөтен шәһәрен менә иман алдырам бит хәзер. Бит минем белән согласовать итмичә шәһәр главасы планеркада уздырмый дүшәмбе көнне. Шулай ди шул. Соң хәзер болай итәбез, кияү. Мәскәүдәге теге депутатны торгызабыз, име? Ага. Хәзер ул депутат, аларны бит, аларны менә порошокка әйләндереп, менә монда безнең, менә монда сибеп куячак сөяк оннарын. Менә ул майорыңны да, прокурорыңны да, и кариесыңны да. Менә бит минем Мәскәүдә кемем утыра, җаный. Хәзер, кияү, хәзер, курыкма. Момент хәл итәбез. Кая шалтыратасың? Мәскәүгә, так. Пахан, мин анда тоже шалтыраттым. Нәрсә ди? Ни, аны атканнар кичә. Ничек атканнар? Соң Мәскәүдә депутат күп бит анда, көн саен икешәрен атып торалар анда. Нәрсә, депутат ташкынгамыни? Менә бер замиска эләккән, пахан. Менә сиңа. Всё, мин пахан. Менә сиңа төш. Да. Менә сары бура керде бүген миңа, әйме? 10-га 12. Сары бура? Сап-сары нарат бурасы. Бура, име, пахан? А-а. Аның эчендә берәр яшь җегет юк име, пахан? Юк и шул. Аның да юк и, син дә юк и. Анда бер мин генә булганмын. А. Ә бит бер атна элек миңа бит бәрәңге кергән итешкә. Бәрәңге? Әйе, әле менә бураны барып юратасым бар. Теге Гагарин урамындагы Маруся апаң бит менә бәрә дә әйтә. Шуңа барып юраттым шул бәрәңгене. Ул әйтте, сине ди, агай-эне ди, я яз көне утыртачаклар ди, я көз көне уберут ди. Күрдеңме бәрәңге нәрсә? Менә бер атна элек кергән и ул. Бәрәңге? А-а. Менә бүген бура керде. Менә бүген хәзер синең кариесың килеп керде. Менә, менә монда анаңа име 40 мең доллар чыгарып салдым, хатының име кичә миннән башка нотариуска барып, менә бу коттеджны үз исеменә оформлять итеп кайткан. Менә бөтенесе җыела, менә. Хәзер менә монда чик кенәгәсе, тю-тю. Мин монда кияү акча алып кайта дип, акча өләшеп утырам. Туда-суда. Пахан, ни бит әле? Синең теге оннан ясалган коймак күргәнең бармы? Син миңа туфта нигә Юк, әйт әле, Пахан, бармы, бармы? Ну, әйт инде, җан. Ну, бар, ну. Ну, шуны сорыйм бит инде. Ә калайдан ясалган? Нинди калай тагы? Калайдан ясалган коймак күргәнең бармы? Ну, бармы, әйт инде. Юкмыни? Ну? Әнә барып кара әле, тәрәзәдән. Тәрәзәдән? Әйе. Нәрсә? Бу безнең джип, что ли? Джипка ошаган, что ли, ул, Пахан? Номеры минеке бит. Номеры бит минеке. Безнең джип, аны номеры, е, шул номеры гына калды инде аның, Пахан. Юк, юк, Пахан. Соң мине бит анда алып чыктылар да, дөмбәс диләр име, туда, сюда, туда. Соң мондый хәлгә бит, мондый хәлгә бит машина килә алмый берничек тә. Ничек килмәсен? Алып килделәр ике К-700, име? Ну? Берсе бу яктан йөри джип өстеннән, берсе бу яктан, име? Аннан соң номерына бау тактылар да, минем кулга тоттырдылар да, кайтарып җибәрделәр мине. Ну, хәзер име менә шушы ни белән умырткаларыңны чинатам, мин сине җан кисәгем. Чинатам дип, Пахан, мин виноват. Нәрсә минем монда? Кариес килгән бит инде. Талар өчен килдегезмени, җиналашып? Ну, талар өчен. Сүз юк чагында бит бөтен байлык минем кулда иде. Виноват, что ли, Пахан? Син виноват булмыйча, кем виноват булсын? Давай, давай, куып чыгар, тагын, нишләп йөрисең? Урам себерүче, что ли? Пахан, я что-то в натуре не понял. Эй, мужик! Эй, мужик! Син нәрсә монда? Шакал! Шакал! Син ничек? Ничек исән калдың, а? Нормально исән калдым. Соң бит җан кисәгем үз кулларым белән менә шушы муеннарыңа кирпеч бәйләп, төрмәнең канализация тишегенә үзем ташладым бит. Ничек исән калдың, а? Кара, шул, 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 менә бөтен мыегы да, мыегы да, мыегы да шул. Начар да. Алары бу дурайны, җә, ашап бетерәм хәзер. Шакалым. Ташлавын ташладың да бит, Шакир. Менә шул трубага ташлагач, мин теге сипләреңне тешләп өздем. И шул канализация трубасы буенча киттем. Менә. Әйе, бер 15 сәгатьләп йөзеп бардым. Менә шулай йөзеп барам, барам да, башны чыгарам да, сулыйм да, тагы китәм. Менә шулай йөзә торгач, теге Казанның метросына килеп җиттем. Аны мин утырганда әйткәннәре 2 елдан төзеп бетерәбез дип. Бик тиз тотканнар, нормально чыккан ул сезнең метро. Әйе, аннары име ул теге торбагыздан да менә шушылай тулып ага. Бердә Казан халкы 8 ай зарплата алмаганга ошамаган. Ай-ай-ай. Ай, бара торгач мин теге гостиница Татарстанга килеп җиткән. Бер үзем вагонда. Әйе, ис килә бит инде. Бер кеше калган. Килә шул. Бер кеше калган. Мин әйтәм, кем икән? 90-га җиткән бер карчык, ис сизми икән. Йөрәкле. Ага, ул килеп чыккан идем, ул теге Татарстан гостиницагыз менә болай селкенә. Өстә бииләр, оказывается, җимереләчәк икән ул. Сөенгән инде, да? Менә шулай, Шакир туган. Значит, болай. Хәзер бөтен коттеджларны, ул теге бакчаңны җандырдым, дүртенче бакчаңны, име? Бөтен коттеджларны хәзер минем исемгә, аннары салдыр әле атаңнан бу. Салдыр бу чипләрне. Салдыр минем муенга. Бусы да синеке. Монысы да. Менә, значит, болай. Иртәгә, иртәнге сәгать 8-дә нормально генә бау аласың. Или теге площадь Свободага Ленин теге кул күтәреп тора бит әле. Или шунда асылынасың, или университет каршындагысына асылынасың. Бәлки бер елга калдырырсың, ә? Бер елга түгел, биегрәк асылын, этләр ашап китмәсен, яме? Ишеттеңме? Менә шул бөтен байлыкларыңны, ниләреңне күчерәсең. И әгәр дә бүген эшеңне бетерәсең икән, кичтән асылынып куй. Аңладыңмы? Хорошо. Шакал! Шакал! Шакал кайткан! Нәрсә болай бик мескенләндең әле? Бахан, нишләп суймадың соң син аны? Ә кирпеч кенә, төзде, буш. Соң бит Әйбәтләбрәк булыр. җаныйлар, бөтен байлык шакалныкы бит. Бу Коттеджлар елда бит- безнеке түгелмени, Соң әти? бит бу елда бөтен байлык шакаллар кулында. Вакытлыча гына килеп чыкты бит әле бу балалар. Иртәгә асылынасы Ленин һәйкәленә асылын диде. Кит Барыгыз, аннан! барыгыз, пока исән чагында ычкыныгыз, бөтенегезне кырачаклар. Асылынмасаң үзләре асалалар алар. Миңа үлгән ир кирәк түгел, улым, кайтып Барыгыз, китәбез. бар, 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 бар. Өйгә кайтабыз. Эй Алла. Ә хатыныңны монда калдыр. Кызыңны калдырабыз. Әйдә. Бахан, асылынасың моны? Асылынмыйч үзеңә үз асау. Шулаймы? Менә бит исән калган. Үз кулларым белән кирпеч бәйләп канализациягә тыккан. Улым! Бахан, без авылга кайтып килик әле, яме? Барыгыз, Так, так, бар, так. бар. Менә әйберләрне җый әле. Безнең әйберләрне җый. Бөтенесен дә әйбәт. Әти, минем әйберләрне җыялар. Эй Алла. эй. Менә шулай, биби. Акчаң барда барда, дус та барда яр. Акчаң бетсә бар да яныңнан таяр, әнә ычкыналар. Улым, бар нидән бөтен оштарларны җый әле, бар, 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 тиз, тиз. Ну без озак тормыйбыз, бер-ике елдан кайтып китәбез. Бар. Бар. Бөтен әйберләрне дә җый. Монда алты ай торып хезмәт куйган. Смотри, кызыл сумканы. Безнең әйберләрне җыя башлаганнар. Монда кунак. На, смотри, бабка. И, Махруй. Әз малым булсын, күп рәхәтем булсын. Чортыма да кирәкми ул байлык. И, Махруй, син нәрсә авызыңны ачып утырасың? Әллә якын туймадымы? Эй, ахирәткәем, Бибиҗамал. Бездә кичә күршеләрдә туй булды бит әле өстә. И, сикерделәр, биеделәр. Ой, ду килделәр инде. Ул сикерүдәнме? Ул сикерүдәнме? Бөтен сават-саба шәлперәмә килде бит ахирәткәем. И, И, мин сине урында булсаммы, менеп буранларын очырыр идем. И, ахирәткәем, мин дә шулай эшләдем бит. Рәхәтләнеп жарты сәгать биеп төштем бит ахирәткәем, күңелләремне ачып. И, Шәп булган инде, ахирәт, шәп булган. Ләкин биик әле. Татар теле җибәрде. Ирек Зарипов. Ирек Зарипов. Исәнмесез? Исәнмесез? Нәрсә карап торасың? Попугай күргәнең юкмы әллә? Нәрсә? Грубиян? Булырсың грубиян. Эй, кешеләр! Үзегезне белегез. Әнә. Трамвайда билет алмыйсыз да, контролерлар үзегезне кыйный. Әле кичә берсе важный. Сөйләшә беләсеңме, дурачок дигән була. Ә син оча беләсеңме соң, кар талаша мин әйтәм. Ну, малай, Рәсәйгә килгәч, башның күрмәгәне калмады. Урыс телен өйрәнәсе авыр булды. Болай сүзләре жарый да, менә теге матершина дигән авыррак булды. Пошелның соңыннан, матның алдыннан әйтелә торган сүзләр белән авыр. Әйе. Хәзер менә шул сүзләрне әйтүем була, өстемә нәрсә була, тондыралар. Ә татарча җиңел булды. Сүгенүнең жарты сүзе шул ук. Әйе. Пошел урынына кит дип кенә куясың. Аннан соң законнары да шул сүгенү кебек икән. Әйтүен әйтәләр, үтәмиләр. Рәсәйгә килгәчтен дә бер важный гына бер начальникта тордым. Бай малай, өч этажлы коттеджы бар. Подвалыннан башка. Өч Мерседесы, ике джибы, өч служанкасы, алтыга җиде бассейн. Әле үзе зарлана. Халыкка 6 ай зарплата бирмәгән, акча юк дигән була. Буржуй недорезанный. Әйе. Әле шундый унизительный, противный исем куштылар. Кеша. Әле 3 яшьлек бәләкәй малай көлгән була, котырткан була. Нинди кеше булсын, чыпчак ул ди. Син үзең мин әйтәм, бәләкәй чыпчак. Шуннан тотып песигә ашата язды. Әле бәхеткә песиләре вискастан башка нәрсә ашамый. Әнисе килгәндә, улым, нишлисең? Ул бит экзотичный кош, 300 доллар тора дигән була. Нәрсә? Син үзең мин әйтәм, экзотичная. Аяк урынына шырпы кадаган бәрәңге. Шуннан тотып холодильникка ябып куйды. Мать твоя женщина, мин әйтәм. Менә Антарктидада пингвиннар ничек яши дип кызыксынган идең, бел инде. Әле ярый хуҗа кайтып керде. Үзе белән чибәр генә Купшы гына бер попугай алып кайткан. Менә Кеша, карап кына тот. Бу 1000 доллар тора ди. 1000 доллар! Куда уходит народные деньги, мин әйтәм. Караны, телеңә салынма. Телеңә салынсаң, тавык кетәклегенә чыгарып җабармын дигән булды. Шул ук төнне попугайханың җоннарын җолкып бетердем. Иртән хуҗа шартларга җиткән. Нәрсә, нәрсә эшләдең? Ни эшләдең? Нәрсә бу? дигән була. Ә нәрсә, мин әйтәм. Шундый кыйммәтле нәрсәне шәрә килеш күрәсе килде. Шул ук көнне ниндидер кунаклар килде, бер важный гына бизнесмен. Бер ярым шәрә. Ябык кына, чәче кыркылган бер нәрсә ияртеп килгән. Хозяин, тагын бер тысяча долларовый, мин әйтәм. Шунда ук читлегемә чүпрәк капладылар. Читлегемне капладылар да, авызымны каплый алмадылар. Сез монда кунак оештырасыз. Халык зарплатсыз ачка тилмерә дигәнем. Кетәклеккә чыгарып яптылар. Утырам әтәч урынында. Минем җанда бер легкого поведения тавык йөри. Әйләнеп килә дә мин ка-ка-ка-ка-Катя ди. Әйләнеп килә дә мин ка-ка-ка-ка-Катя ди. Сине монда проституция өчен җапсалар, мин политический убеждениеләр белән мин әйтәм. Шул ук төнне алкашлар Катя белән икебезне урлап чыктылар. Катяны шунда ук суеп ашадылар, мине җиде этажлап сүгенергә өйрәтеп, экзотик өчен калдырдылар. Ну, малаялар белән яшәдек. Көн саен гудеж, аракы вдоволь, пьянка артыннан пьянка. Шәби, миңа да өлеш чыгардылар. Тик менә үзләреннән күп эчә башлагач кына салмый башладылар. Бер көн шулай проснулся малай с бодуна. Утырам, о, башка раскалывается. Канат очларым дерелди, Вась, а Вась. Күрмисеңме, үләм бит. Сал 50 грамм, мин әйтәм. Сиңа 50 грамм салсаң, похмельдән бер жарты сорыйсың, ди. Подлый буду, мин әйтәм, сорамыйм. Сорамыйм. Әгәр сорасам, канатларымны кисәрсең дигәнем. Салып бирде. Икенче көнне, о, копыта отбросить готов торам. Вась, а Вась. Мин барыбер читлектә утырам. Нәрсәгә миңа канат? Сал 50 грамм, мин әйтәм. Канатларымны кисеп өлгерә алмады. Шул ук көнне хатыны подземный переходта чыгарып сатты. Анда бер егет янда уйнап утырадыр, башкортча көйләр. Альфред. Менә ул мине үзе белән алып кайтты. Хәзер Салават театрында яшим. Альфред мине ярата. Менә киемнәрен дә киергә биреп тора. Бәләкәйрәк кенә. Башкалар саран, миңа бирмиләр. Ә бүген менә Салаватның концерты булмау сәбәпле, шушы группада яшим. Әйбәт егетләр, шәп, добрыйлар. Скоро вообще меломаном стану. Әйе. Менә. Хайван! И, ой, хирәткәем, минем кызым шипаружист калам дип хыялланып йөри. Куркып торам инде. И, нәрсәдән куркасың инде, хирәткәем? Рәхәтләнеп утырып йөресең. И, булыр рәхәтләнеп утырып йөресен. Бер көнне остановкада басып тора идем. Минем күз алдымда авария булды бит. Кит инде, хирәткәем. Менә Запорожец белән КАМАЗ бәрелде. И, КАМАЗга карарлык та түгел. Кит инде, хирәткәем, ялгышасың да. Юк ла инде, ул Запорожец бронированный президентский булып чыкты бит. Вот сиңа мә, ясыйлар хәзер, ә? И, ботак үстеме әллә? Нәрсә 80 яшькә җиткән, нәрсә машинага утырасың? Нәрсә эшләттең машинада? Бөтен нәрсә бит син монда хәзер. Гафу ит, улым. Кит менә, нәрсә миңа кул бирәсең, нәрсә? Гафу ит, гөнаһ миндә. Гөнаһ Гаеп миндә. миндә, гаеп Нәрсәгә миндә. ни машинага Хәзер, утырасың, хәзер, хәзер, нәрсә хәзер. күрмәгәнсең? Әгәр күпме кирәк түлим. Күпме кирәк? Сотовый дигәнең Алты бармы? миллион. Сотовый дигәнең бармы? Бар. Бир. Зинһар бир. Кеше малаема шалтырата. Әйт. 43 62 71. Әйе. Менә. Улым. Машиналар, утырасың, Улым. күрмәс. Нигә утырырга кирәк Габделбүке. Менә, улым, бәхетсезлек. Берәүнең машинасының артын манчыдым. 6 лимон сорый. Җиде диген. Җиде ди. Ә? Соң. 10 дисеңме? Ярый. 10 ди. Тота Унга менә. риза, ие. Тота. Ярый, ярый, хәзер килеп Бүген чыга. аның машинаңны Рәхмәт, улым, давай хәзер үк килеп җит. Китә. Беләм мин, менә, ләкин бит син менә туктаттың да Өстемә мин менмә, килеп бар. пожалуйста, өстемә Юк, менмә. алай димә син. Алай түгел. Һа, менә улым минем, улым, улым. Кайсысын артында йөри белми? Не, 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 брат, не, 10 миллион бирәм. Егетләр, 10 миллион билләһи газым, зинһар өчен, пожалуйста, битмәгез генә. 10 миллион, 10 миллион. Эй, ахирәткәем, кояш та баеп утыра инде. Күп сөйләштек инде бүген, күп. И, Аллага шөкер, рәхәтләнеп сөйләштек инде, ахирәткәем. Эй, әйдә кайтабыз инде хәзер, кайтабыз. И, ахирәткәем, туктале, әйдә, кайтыр алдыннан сәламләр әйтик әле. Эй, әйдә әйтик. Хаммат, сәлам! Эй, Таһир, сәлам! Фирдәүс, сәлам! Гөлфирә, сәлам! Гөлназ, сәлам! Гөлнара,